Пенсия фондының Буа шәһәрендәге идарәсе Зурая. 1 апрельдан хезмәткәрләр элекеге кебек 3 районга гына түгел, республиканың 6 районына хезмәт күрсәтәчәк. Шуңа бәйле рәвештә хәзер пенсия фондында берничә төрле структур үзгәрешләр бара. Нинди? Хәбәрчебез кызыксынды. Кабинетлар буш, офис җиһазлары да күп түгел. Тиздән биредә Буа районы халкына пенсия билгеләячәк яңа бүлек урнашачак. 1 апреля у нас будет структурное изменение. 1 апрельдән бездә структур үзгәрешләр башлана. Хәзер моңа әзерлек эшләре бара. Халыкка пенсия түләү өчен махсус 2 кабинетны бушаттык. Биредә эшләүче хезмәткәрләр башка кабинетларга күченде. Әгәр моңа кадәр без республиканың 3 районына гына пенсия бирсәк, хәзер 6 районга хезмәт күрсәтәбез. 1 апрельдән пенсия билгеләү өлкәсендә хезмәт күрсәтү күләме территориаль пенсия фонды өчен икеләтә артачак. Пенсия фондында бу чаралар хезмәтләрне цифрлаштыруга таба тагын бер адым дип саныйлар. Өстәвенә халыкка вакыт узу белән яңаша мөрәҗәгать итү системасына ияләшергә туры киләчәк дип саный белгечләр. Сейчас уже нет необходимости в управлении пенсионного фонда прийти. Бүгенге көндә нинди булса сорауга ачыклык кертү өчен пенсия фондына килү мәҗбүри түгел. Дәүләт хезмәтләре порталы, пенсия фонды порталы аша теләсә нинди мөрәҗәгать буенча гариза биреп була. Кайбер кешеләргә оешмага килеп, чиратта торып, башкалар белән аралашуда ошыдыр килешәм. Ләкин без хәзер цифрлы икътисад заманында яшибез. Көн саен алга барабыз. Мондый форматта аралашулар кими бара. Белгечләр үзгәрешләр өчен борчылырга җирлек юк дип ышандыра. Чөнки бу пенсия фонды идарәсенең тормышка ашырган уңышлы проектларның берсе генә түгел. Сүз уңаеннан агымдагы елның гыйнвар аенда районда пенсия фонды идарәсе оешуга 20 ел тулды. Хәзер структураның Буада үз йөзе, үз билгесе бар. Моннан тыш оешманың Татарстан Республикасыннан читтә дә абруе бар. Алсу Сәмигуллина, Хакил Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.